Бәйсезлек яратучы müstəqillikкә омтылган кызлар үзләренең осталыкларын ДАСАФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызлардан моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарын исенә төшерә. Безне бүген аларның осталыкларын тикшереп, алар арасында стимул булсын дип, автоледи дип атала, шул ярышны үткәрәбез. Максаты инде машина йөртүче хатын-кызларны күбрәк җәлеп итү. Автоледи конкурсы инде 2009 елдан бері үткәрелә. Хатын-кызлар бик актив катнашалар дип әйтер идем мин. Конкурс барышында инде аларның йөртү осталыкларын бәялибез, юл йөрү кагыйдәләрен, теорияны ничек белүне бәялибез. Машина йөртү осталыгын сынау ДАСАФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге төр сынауда шулай да һәрбер конкурсант хата җибәрде. Мин бу конкурста бүген беренче тапкыр катнашам. Машинаны инде 2013 елдан бирле йөртәм. Бәләкәйдән үк машина йөртергә бик кызыктым. Аллага шөкер йөрибез. Машина йөртү минем хыялым инде, һәм мин һәр машина йөртергә өйрәнә башладым, укырга кердем. Мондый конкурста беренче тапкыр катнашам. Һәм тиздән права алып, мондый конкурста еш катнашам дип ышанып калам. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Ләйлә Кадырова лаек булды һәм термопод белән бүләкләнде. Конкурсны Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ДАСАФ ДАИ белән берлектә оештырды. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.